Балық тұту фажиға білен тамамыланам. Түбен қамы су сақлағашынан ерақ болмаған орында 2 мәйіт табылам. Интернет қолланушылар үшін яңа мүмкінліклер. Есие аша түрлі түләулер башқарырға болам. Тізден яңа елға аяқ басабыз. Күн сайын үшлейбіз, күн сайын тұрышабыз, асарға, тізек-тізек. Түбен қамы да шыршы мәйденшіқларын біз әуіршілері башланды. НТР каналы өз үшін дәвам ете, сіз яңалықлар топшырын қарайсыз. Студияда Рустам Асадуллин, хәйірлі кеш. Құтқарушылар суға батқан ират мәйітлеріне топ болалар. Есегізге түшірем, кеше Түбен қамы ғысы янында балықшылар білен бірге бұз ярдан айырылып кетем. Құтқарушылар балықшыларының бірсін елғадан табып алам. 37 яшлік иратны табибларға топшыралар. Хәл шуны білен де қиынлашам. Құтқарылған ират ярдан айырылып кеткен бұзда неше балықшы бұлын түгел әйте алмай. Міне шундай хәлілер келіп шықмасын үшін Түбен қамы районында хәр дайым рейдлар ойыштырыла. Қамы елғасында бұз қолынлығы көп мі? Яқынша 2 сантиметр, тек бұ түгел сан түгіл. Құтқарушылар үлше өткеріге өзлері де бұзға шығарға құрқалар. Шынки ол әліге шыдам түгіл. Течение плюс ғыз, воду. Бұзны су ағымы көтері, шынки Түбен қамы ғызына су әрдайым келіп тұра. Құрқынышсызлық тәлеплерін өтемі фажиғалі халлерге де кетірі. Мисал үшін кеше Түбен қамы ғысы янында 5 балықшы білен бірге бұз ярдан айырылып кете. Икісі секіріп жерге шығалар, бірсін судан шығаралар. 60 яшлік ират, хаманы 36 яшлік олын құтқарушылар бүгінгіне табалар. Күллерді ісі бұз қолынығы шанышлы дерге бола, орыны білен 10-15 сантиметр шамасы. Шулайда яратқан шығаліні ұнытып тұрға кенеш ителер. Соответственно, лед только что стал, он еще не укрепился, поэтому надо быть аккуратней. Поменьше с собой выносить тяжести на лед, тем более выезд техники на лед, это категорически запрещено. Поэтому надо иметь в виду. Құтқарушылар балықшыларға тұрмышларын қорқыныш астына қоймасқа кеңеш ете, шынке бұз үстіне шығу әлі ертерек. Әгер де ертен ұлшыдан болып көрінсе, күн ортасына суға әуірілі. Шуңа да ғымыр білен шаярмау қайырлірек. Гүлия Ниғматуллина, Александр Комаров, Евгений Лазаев, НТР яңалықтары. Түбен қамы да қиналған Суғбай өлген. Еше орыны болмаған онсыз иратны Ақтөбе ауылындағы жылыту трассасы янында тапқандар. Түрлі дәрежедегі тән жарақатлары алған шәһәрдәш ауыр хәлде хастаханаға ұзатыла. Табиблар оның ғүмірі үшін күреші тек құтқарып қала алмай. Жинайетшілеріне ізлеу бөлігі қызметкерлері өлтіруде шикленуші 43 яшлік затыны тұтқарылай. Белгілі болғанша қолға алынған шәһәрдәшінің еше орыны жоқ. Түбен қамлылар үшін «Мин есияда» деген конкурс иғлан етілді. Анда шәхси кабинетларын ашқан 14 яшы толған шәһәрдәшләр қатнаша алам. Шулай интернет қолданушылар үшін яңа мүмкінліклер ашыла. Дәулет салымнарынан алып, тұрақ коммуналь хужалығы қызметлерін төлей алалар. Хәзір әлегі мүмкінліктен 90 мыңнан артық Түбен қамы халқы қолданған. Шәхси кабинетларын тілегі болған хәр кім болдыра ала. Ләкин бірден пароль алу үшін МФЦ, яйсе пенсия фонды қызметкерлеріне мүрәжиғат итерге керек. «Мин есияда» деген конкурста 1 декабрьден шәхси кабинетларын ашушылар қатнаша ала. «Мин есияда» деген конкурс 29 декабря хәтлі сузылашақ. Түп бүлек конкурсының түп бүлегі смартфон болашақ. Келегіз қатнашыңыз. Түбен қамыда табиғат хәм біз республика экологик фестиваліне нәтиже осадылар. Бұйыл бәйгіде Татарстанның түрлі түбәклерінден келген яшілер қатнашты. Олар экоград фәнни практик конференция секциясында хәм ижәди номинацияларында күш сынаштылар. Комиссия иғтибарына 600-ге яқын проект тәкдім етілді. Иң яқшыларына грамоталар хәм істәлікілі бүләкләр тапшырылды. Мұшы коровкаларын түсілі мен бүгін, оларының үйде оларының өшеті бола, шекалар тілі білін сұқшалар, олар бек қызықлы семі болып алды мен деме ана, шынки біздің ауылда тілі бек әшекі, шоңа көре, аның білін шекті көре әшекі керек.
Минем тема, да, у бик ошила. Буйлна, бу фестивальга, біздің бик көп іш қабыл етілінде, 550-ден артық іш қабыл етілді. И Татарстан көлемінде шулай жоқ. Масштаб көлемінде бик көп шәһәрләр һәм муниципаль районнар қатнаша. 2018 жылға қадар нибары 3 атна қалып бара. Күңіл әкияти хисләр кешіре, үзінчәлікле тылсым көте. Табиғәт тә тизрәк яңа йылға аяқ басырға ашыға. Аппақ қарға күмілі қышқы матурлыққа түріні. Шыр-шыр шәһәршілікләре айырыша бәйрәм мұхиты үсті. Быйыл Түбән Камада 9 мәйданчы қошылашақ. Хәзер аларыны әзірләу бойынша 3 тулы күәткә бара. Кыяшлы Олан паркында яңа йыл кейфе инде сизеле. Бәйрәмнең төп бизәге шыршы урнаштырылган, гирляндалар эленгән, бары тик вакыт-төяк эшләре генә калып бара. Мондагы матурлыкны танака хезмәткәрләре тудыра. Алар салкыннан курыкмыйча көне-төне хезмәт куя. Илгәргә дигәндә салкын көннәрдә җылы була. Шуның өчен көн саен эшлибез, көн саен тырышабыз, асарга, тизәк-тизәк бетерергә. Өлгереп, кабызып, Қызыл шешмеге барып жету білін өзіңні сихри әкият дүниясында көбі хис етесің. Қызыл түстегі шыршы бар тире йоқ иқтибарын жәләп ете. Ғайлы паркында да шәһәрдәшләр һәм килгән қонақларға бәйрәм рухы бүләк итәр өчен актив эш алып барыла. Бергә килүчеләрне 2 метрлы Кыш бабай белән қор кызы каршы алачак. Шулай ук йылдызлы күк көзе һәм дөньяның 7 могҗизасы концепциясендә бөтен шәһәрчәгә булдырылачак. 16 метрлы алтын түстегі шыршы инде җыелган. Тиздән 2018 ел символы булган эт бозды дан ясалачак. Мәйданчыклар бизәлгән вакытта шәһәрдәшләр бәйрәм мохитенә күмелә. Бик матур, бик матур наштырганнар аны. Шушылай ватмасыннар, җимермәсеннәр инде. Шунсы, саныйлар, көннәр тыныч булсын дигән. Матур иттереп жагашларны кашларга ясын сезгә дә. Сизелә инде балалар, сизелә үзебездә балалар кебек. Сизелә яңа ел, менә кыш кар ялды наконец. Көтәбез инде яңа ел шундый күңелле бәйрәм битул безнең. Шотланам бұлардың ішлегендеріне, бұлай матурлар ясағандарына. Йылдағыша шыршы мәйданчыклары Лимай скверы, Ғабдулла Тукай химиклар паркында һәм Шинник спорт комплексы янында ашылачақ. Яңа йылны каршылау өчен Түбән Камада 9 шыршы мәйданчыгы эшләячәк. Һәрберсе үзенчәлекле һәм зауклы итеп ясалачак. Аларның ачылу тантанасы рәсми рәвештә 25 декабрьдан башлана. Альбина Вәлиева, Рафаил Рақыпов, НТР яңалыклары. Яңа йыл күчтәнәчләре капчыгы тула башлады. НТР телекомпаниясы игълан иткән «Кыш бабай бул» акциясе дәвам итә. Бу юлы хәйрия чарасында 24-нче лицей һәм 27-нче мәктәп укучылары катнашты. Алар инвалид һәм ятим калган балаларга төрле бүләкләр алып килделәр. Уйынчыклар, дефтерлер, китаплар, темтымнар 24-нче лицей укучылары бүген Кыш бабай ролендә. Алар инвалид, ятим калган балалар өчен алып килгән яңа йыл күчтәнәчләре төрлелеге гаҗәпкә калдыра. Җаның ни тели шул бар. НТР игълан иткән акциясендә беренче тапкыр катнашулары. Бу акцияны ишеткәч, без ятим балаларга булышарга булдык. Аларны шатландырып бүләкләр алдык. Яңа елда сәламәтлек, күп шатлыклы көннәр телибез. Без әни белән бу акция турында белгәч, без балаларга китаплар һәм раскраскалар алдык. Минем әнем бик буярга һәм рәсем ясарга ярата. Без әни белән бу балаларга да шундый мөмкинлек бирәбез дип уйладык. Хәйрия акциясендә 27-нче мәктәпнең 2-нче А сыйныфы укучылары да катнашырга теләк белдерде. Кызлар, егетләр шулай Кыш бабай капчыгын тутырырлык бүләкләр алып килгәннәр. Кем ничек булдыра ала, шулай ярдәм итә. НТР каналы оештырганны ишеткәч, ата-аналар белән киңәшләшеп, без бу акциядә катнашырга булдык. Яңа ел бит инде ул шундый бәйрәм. Һәр кешедән ниндидер яңалык көтә, бүләк көтә. Без дә инде менә бу тормыш авырлыкларын күргән балаларга берникадәр ярдәм итү йөзеннән уенчыклар, бүләкләр, татлы бүләкләр дә җыйдык. Кыш бабай бул акциясендә катнашучы балаларны без дә буш кул белән җибәрмәдек. Алар өчен НТР телекомпаниясе буенча экскурсия оештырылды. Кызлар, егетләр, татар һәм рус телендә чыгучы газета, DFM радиосы хезмәткәрләре һәм аларның эшчәнлеге белән якыннан таныш алды. Балаларга күбрәк студия ошады. Алар үзләрен алып баручы ролендә дә сынап карый алды.
Шундай позитив улы йөрәкле түбән камуллар безнең редакцияга көн дә килә. Интер телекомпаниясының дусты Павел Махначов балалар өчен 40-ка якын лего алып килгән. Гади шәһәрдәшләр исә тәмле бүләкләр, канцелярия товарлары һәм төрледән төрле уенчыклар бүләк итә. Сез дә үз өлешегезне кертә аласыз. Инвалид һәм ятим калган балалар өчен яңа ел күчтәнешләрен Химиклар урамындагы 64 А йорты адресы буенча алып килергә була. Тиздән безнең кыш бабай белән куар кызы аларны өләшә башлаячак. Әлбин Вәлиева, Рафаэль Рахипов, НТР яңалыклары. Бүген НТР каналында татар телендә яшәеш экологиясе тапшыруының чираттагы чыгарылышы эфирга чыгачак. Студияда кунакта Татарстанның экология һәм табигый байлыклар министрлыгының Кама Орияга идарәсе инспекторы Ландыш Халикова мөхитебезне саклау, сулыкларны тәртипкә китерү һәм яшәү урыннарын яшелләндерү буенча башкарылган эшләр һәм киләчәккә планнар турында сөйли. Программа 18 сәгать 15 минутта башлана. Карамый калмагыз. Хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер үтүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Журналист һәм режиссер Фенис Камалның жаза фильмы Кино Маяк фестивалінің иң яхшысы деп танылды. Әлге бәйге Махачкала шәһәрендә үтте. Барлығы 50-дән артық эш тәкъдим ителде. Шуларның 22-сі конкурс программасына кертілді. Бұлар 16 қысқа метражлы нәфис фильм, 3 видео арт һәм музыкаль клип. Казах милли хореография академиясында дөнья бийләре белән бер рәттән татарныкы да өйрәтелә. Биредә Салтанат дигән дәүләт җыр һәм бию ансамбле шактый уңышлы эшли. Гомумән монда сәнгатькә игътибар зур бирелә. Коллективлар өчен яңа зур биналар да төзелә. Бу хакта Татарстанның халык артисты Гай Тахировка багышланган конференциядә сүз барды. Хельсинкида 8-нче халыкара мөселманнар форумы үз эшен башлап җибәрде. Быел аның темасы Корен гуманизмы һәм бүгенге көндә глобаль проблемалар, стратегия һәм карарлар. Монда Евразияның 25 иленнән мөселман белем бирү, иҗтимагый фәни институтлары җитәкчеләре катнашырга теләк белдерде. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179373077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгінгі әміне шулар, мен Рүстем Асадулин сіздің білен келесі ұшырашылара қадар сабылашам. Исен, имен болығыз. Үшінші декабрьде Түбән Камда болытлы күн соқланашақ, қар яу күтілі. Хауа температурасы күндіз 3, түнлі 4 градус салқын болашақ. Атмосфера босымы түрікіміш бағанасының 745 мм тәшкелейте. Отна дауымда қар яуашақ деп форазлы синоптиклар. Thank you.